Шаллы икмәге компаниялар төркеме берничә предприятияны берләштерә. Шаллы икмәге акционерлык җәмгыяте, Туган як Ратная края агрофирмасы һәм Орлыклар академиясе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Туган як агрофирмасының төп эшчәнлеге орлыклар, бодай, арыш үстерү. Шул ук вакытта агрофирма тулысынча Шаллы икмәге җәмгыятен ипи пешерә торган бөртекләр белән дә тәэмин итә. Төп максат инде бүгенге көндә хуҗалыклар белән контакт налаживать итү. Бүгенге көндә рынок надо бәйтик инде предложениялар күп, но үзең күреп, үзең тотып карап, алайттырып сатучы хуҗалыклар бик аз дип әйтик. Безгә инде теге семена сату нәрсәдер теге кот мешкә сатудан түгел, именно менә кешегә күрсәтәсе килә менә шу сортларны, ничек алар үсәләр безнең условиядә һәм ничек анардан результат экономический выгода алырга дип әйтик инде. Күрсәтәсе килә инде кешеләргә без урында тормыйбыз икәнен. Тыгыз элемтәдә эшлибез фән белән. Фәннән тыш әле тагын дополнительно эш лаборатория белән эшлибез. Кыр көнендә күрше-тирә районнарының авыл хуҗалыгы тармагы җитәкчеләре һәм белгечләре, авыл хуҗалыгы Татар фәнни изләнү институты белгечләре һәм хезмәттәшлек итүче җәмгыять вәкилләре катнашты. Семинар эшендә район башлыгы Альберт Хужин да бар иде. Менә бу басу көненә күргәнсездер инде монда төрле районнардан килгәннәр авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнүче оешма җитәкчеләре. Аның өстенә институтлардан теге әйберләр сатучы оешмалар килгәннәр. Бөтен кеше дә кызыксына һәм инде алар моннан тәҗрибә алырга дип килгәннәр бит инде. Чөнки ышаналар, менә бу агрофирмада югары шундый технология белән эшләгәннәренә күрә. Чөнки республикада бәлки берничә генә андый хуҗалык бардыр. Бөтен үстергән ашлыгы аның Шаллы икмәгенә 3нче класс белән югары сыйфат белән китә. Киңәшмәдә катнашучылар бодай, рапс һәм карабудайның яшьлек сорты игелүче басуларында булдылар. Карабудайның берничә төрле сорты үстерелүче кишәрлекләре белән дә таныштылар. Карабудай сабагының озынлыгы хәтта метрдан артып китә. Монда форпостларга ул безнеке. Монда килеп нәтиҗәләрен карарга. Нәтиҗәләр әйбәт. Монда форпостны әйбәт эшләр. Кайсы бер былтыргысы результатлар белән Красновостокныкылар. Алар 3 сөйтнер, 5 сөйтнер урожай алганнар. Мондагы урожайнислар белән разница бик зур. Авыл хуҗалыгы тармагында орлыклар белән генә эшләү җитми. Җир эшкәртү, үсентеләрне тәрбияләү, барлык агротехник таләпләрне һәм чараларны төгәл башкару, булар барысы да югары уңыш алуга нигез булып торалар. Туган як агрофирмасы әлеге хакыйкатьне нигез итеп алып, фән белән бергә алга атлый. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.